Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без төрле ил төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Бүген безнең программада сәфәребез җылы кояшлы Әстерханга. Тирә-якта бал исе аңкып тора. Без хәзер Кавын басуында. 55 ел бергә Бурхановлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Алар миңа инде бик ышанычлы терәк булдылар шушы тормышымда. Һәр вакытта ярдәм иттеләр инде. Татар кызы 2019 халыкара бәйгесендә Оренбургтан Илсөяр Гомәрова катнаша. Менә бу инде минем беренче кул эшем дип әйтим инде. ТССРга 100 ел сәхифәсе. Җылы кояшлы Әстерханга сәфәребез дәвам итә. Хәзер анда җир-ананың юмарт, иң мул чагы. Әстерханны кавын, карбыз төбәге буларак та бик яхшы беләбез. Биредә һәр кеше бакчачылык белән шөгыльләнә. Бүген без сезне Яңа Болгар авылына балы йөзем, татлы кавыннан авыз итәргә чакырабыз. Сүз Гөлия Садыковага. Юллар озын. Шул юлларны үткәндә нинди генә хәлләр булмый. Куркыныч та, кызык та, шаккаткыч, сокландыргыч та алар. Күзәтергә генә кирәк. Яңа Болгарга булган сәфәребез вакытында да шулай булды. Авылга килеп җитәрәк, сары шарлар тәгәрәп ятучы кырны битараф кына узып китә алмадык. Тирә-якта бал исе аңкып тора. Без хәзер Кавын басуында. Милләттәшебез Мәҗитов Хафиз абый 80 гектар җирдә менә шушындый баллы тәмтум үстерә. 80 гектар җирдән елына 1000 тоннадан артык уңыш җыеп ала ул. Узак та көттерми басу хуҗасы үзе дә безнең янга килеп җитте. Мәҗитов Хафиз Якуб улы. Яңа Болгар авылында туган, үскән, яши. Җир якынды ул. Волгоград авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаган. Агроном. Кавын үстерү белән 2003 елдан башлап шөгыльләнә. Основной вид деятельности у нас прудовое рыбоводство. Там 3 вида рыбы. Это у нас карп, амур и толстолобик. Вылов начинаем мы в конце октября, в начале ноября. Поэтому в межсезонье стараемся работать, чем-то заполнить сельским хозяйством. Кавынның Эфиопка һәм Лада дигән сортларын үстерә алар, чөнки озын юлларга чыдам баллы булулары белән аерылып торалар. Даими сатып алучылар Мәскәү, Самара һәм Төньяк Кавказ. Сезон дәвамында чүптән, бөҗәкләрдән 4 тапкыр эшкәртергә кирәк. Гадәттә килограммын 15-20 сумнан җибәрәләр. Әмма быел сату белән катлаулырак, конкуренция да зур. Бәяне 8-12 сумнан куйганнар. Басуда Яңа Болгар халкы хезмәт куя, ләкин эшче көчләр авылдан гына җитешми, читтән дә китерәбез ди Хафиз Мәҗитов. Сажаем где-то в первых числах мая. И созревает он где-то в конце июля, начале августа. По сезону он рассеется до октября месяца. Все зависит от заморозков. Шулай ук помидор, карбыз да үстереп карый. Төрле өлкәдә тәҗрибә булдырырга тырышабыз. Бер урында гына тормыйбыз ди ул. Моңа Казанда Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылучы татар эшмәкәрләре форумы да зур этәргеч. Просто приятно то, что внимание уделяет нам предпринимателям. Труд тяжелый, поэтому приглашают, общаемся, делимся опытом. Встречаемся и с президентом встречались, и премьер-министром, поэтому со всеми предпринимателями по Волжье, поэтому очень было приятно. Гомумән, бу төбәктә яшәүче һәр кеше җирдән аерылгысыз. Кечкенә генә бакчасында да әллә ниләр үстерә. Без Әстерханга табигатьнең иң мул чагында килеп җиттек дисәк, бер дә ялгыш булмас. Менә шушылай гөрләп йөземнәр өлгергән чак. Без менә хәзер Яңа Болгар авылында Фәйрүзә апаның бакчасында, аңа 85 яшь, ләкин әле һаман да менә шулай мул бакчалар тота, күп итеп җимешләр үстерә. Бу виноградны былтыр күмгән идек. Бөтенләй япкан идек, кыска гына кисеп, ярамады. Кары өйләнгәнә үсте былтыр. Озын килеш калдырдык, төбен генә күмдек, йылытып. Шунага күрә менә быел күп булды. Помидор, кыяр, баклажан, бурыч, бәрәңге, кабак, чөгендер, кишер, суган сана бетергесез. Фәйрүзә апаның бакчасы мул. Сабый шакта су буенда су чәчрәтеп уйнадым. Үскәчтән дә су чәчрәтеп уйнармын дип уйладым. Какоймын да. Су чәчрәтеп уйнарсың.
ашарға вақыт жоқ иногда. Намаз оқимын, арасында намаз оқимын, бақшаға шығам, мына бұларны плевательдерге керек, ұтарға керек. Кешіңіне шығам, пожарда ерімін. Ерте білән әлі обидқа хаты сағын, бұларға хаты оқып отырам әлімен. Шулай екен. Тілек тілеймін, bütün ауылдағы кісілерге шул барсына да тілек тілеймін. Сау сәлемет болсынlar. Қыз баласы болған кісі, қадірлесін баласын, ойласын баласыны, ят болына барасын. Колхозда ішледім мен. 12 yaşımdan saban sırdım. Ügüz kudum. 4 klasını bitirdim de men. Saat 7'den 9'ga katlı işledik biz. Soğuş arttı indi. 46 yıl başladım. 42 yıl işledim kolxozda. 4 bala üstürdüm. Буыннар шылбыры үзілмей, үш сүйішәнлік тотарының қонында ул. Гүлия Садыкова, Тотарлар, Яңа Былғар ауылы, Әстерхан өлкәсе. Милләтебезнең горурлыгы, йөзе булган үрнәк матур гаиләләр күп. Чираттагы сәяхәтебез Әтнә районы Күәм авылына китерде. Биредә яшәүче Борхановлар гаиләсен бик күпләр күреп, ишетеп белә. Әгъзәм абый һәм Земфира апа гомере буе халкыбызга фидакарь хезмәт итүчеләр. Бу көннәрдә икесе дә 75 яшьлек юбилейларын каршы ала. Күркәм гаилә белән сезне Ләйсән Хаҗиева таныштырачак. Табигатьнең мул җимешле мизгеле. Уңышны җыеп алыр чак. Нәтиҗәләр ясау вакыты. Табигатьтә генә түгел, Борхановлар гаиләсендә дә. Әгъзәм әфәнде белән Земфира ханымның да гомерләренең алтын көзе. Соңында барда таныш башлар бит алар. Менә моннан границага 12 километр, һәм моның ике арасы 5 километр. Һәр тормага, һәр неге сагындыра, һәр берсе. Әгъзәм абый җир кешесе, аның бөтен гомере басу кырлар уңышы, халыкны икмәк белән туендыру белән бәйле. Шәһәр халкының эше тыныч аның. Фурчканы ашада, бүген шул хәле матур һава, ничек матур җаңгыр җава ди. Авыл җирендә ул җаңгыр сиңа уже киресенчә, сәсенең пешәнең җыйналмаган, җавылмасанда, убыркын бетмәгән шул азаплый. 12 сентябрь көннән нәкъ 75 ел элек дөньяга аваз сала. 14 яшеннән хезмәт юлын башлый, Буа районы техникумында белем ала. Колхозда мал табибыннан башлап рәис дәрәҗәсенә кадәр үсә. Күрше Тельма колхозында 1978 елның 22 июнен бүгенгедәй хәтерли. Паркка менгән бер генә түзүк трактор да юк, бер генә түзүк комбайн да юк. Колхозда агроном юк, колхозда тимерче юк, колхозда сварщик юк, колхозда токар юк. Мен шулай итеп башлап җибәргә туры килде. Аннан Күәм авылы җирлеге башлыгы булып эшли. Әтнә районы машина төзелеш бүлеге җитәкчесе, авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы итеп тә хезмәт итә. Аннан кабаттан Күәм колхозына кайта, рәис булып. 49 ел эшләү дәверендә күп санлы орден медальләр иясе. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгының ат казанган хезмәткәре исеменә дә лаек була. Тормыш иптәше Земфира апа гомер буе мәктәптә укыткан. Яшьлек елларын искә алып, аның таныш баскычларыннан бергәләп атладык. Бу баскычлардан бик күп йөрдек инде без. 76 елны бу мәктәп ачылды. Бөтен гомерен укучыларга багышлый. Бүген дә әле укытыр идем ди елмаеп. Коллектив бик көчле, бик тупланган коллектив иде, бик көчле иде ул вакытта. Безнең бетереп чыккан балалар әйтәләр иде, Күәм мәктәбе ул малый университет дип әйтә торганнар иде. Пенсиягә чыгар алдыннан әйтә торган идем. Бу мәктәпне узып киткәндә, шушы кабинетның 4 тәрәзәсенә ничек карап китермен икән ди торган идем. Менә шушында гомер узды инде, тәҗрибәләрне бик каты эшләдек инде. Класс зәп-зәңгәр булыр иде. Менә шушы парта араларыннан үтеп, балаларының башларыннан бер сипап үтәсем килгән вакытлар күп. Земфира ханым Буа районы Иске Тиншәле авылы кызы, укытучылар гаиләсеннән. Буа мәктәбендә, Вахитов мәктәбендә укыганда без районның дом культурасы эш кызны директордан сырап, безне авылларга концерт куярга алып йөри иде. Менә шул вакытта Әгъзәм 62 елны бетереп, ул да Буа ветеринарный техникумына барган булган инде. Менә шул концертлар куйган вакытта
Әузан белән без шунда танышканбыз инде. 1965 елда өйләнешәләр, 4 малай үстерәләр. 4 баламда алар һәрберсенә эш бүленгән иде. Мин фақат ашарга пешерү, кирю, крутуклау, менә шул инде. Малайларым менә җыелышка килсәм ашарга да пешереп куялар иде. Балаларым бик эшләделәр. Зинфира апаның 2 килене дә үзе кебек укытучылар. Килен булып инде нәкъ 30 ел элек килеп төште әниләргә. Алар мине бик ачык чырай белән каршы алдылар. Көн саен әнигә шалтыратам, хәлләрен беләм, һәм иң беренче без мәктәп хәлләре турында сөйләшәбез. Мәктәптә нинди хәлләр булган, нәрсәләр эшләнгән, әни менә шуларны шундый итеп тыңлый ул. Зинфира апаның укучылары бүгенге көндә мәктәпне җитәкли. Балаларны үзләренә дәрес буе каратып торган, дәресләрендә бик күп тәҗрибәләр үткәргән, чын күңеленнән безнең хәтердә калган, шушындый миләйгем йөзле, һәрчак елмаеп торган балаларны яраткан, безне яраткан укытучы. Бүгенге көндә дә Зинфира апа безнең арада, без аны һәр вакытта да үзебезнең мәктәптә була торган даими чараларга чакырып торабыз. Ул улысына булсын, кичесенә булсын, үзенең киңәшләрен биреп, истәлекләр белән уртаклашып тора. Ата-бабалар каберләрен карау Борхановлар гаиләсенең бер йоласы. Кичкенәдән мин бакчага йөри башлаган әйберләр мине бакчага йөртте инде. Әби белән бергә бакчага йөрдек без. Шул кайткачтан бабай белән умарта карарга яратты бабай миңа. Менә 3нче сезон үзебезнең Тукай колхозында комбайнда эшлим. Помощник булып. Шул эштән кайткан саен инде бабай кызыксынып сорый, ничә банкир суктыгыз дип. Ә хатын-кызлар өйдә милли ризыклар әзерләп һирләрне көтә. Без бер-беребез белән бик тиз уртак тел таптык. Без аның белән икебез дә бу районнан бит инде шуңа күрше авылдан гына. Шуңа күрә безгә аралашып, уртак тел табып, шулай матур итеп кенә яшәп ятабыз. Әти белән әни, алар икесе дә сугышчы балалар. Алар икесе дә 44нче елны туган балалар. Ул бит әле сугыштан соң да ачлыкны күргән, ялаңгычны күргән балалар. Менә әтинең үзенең әйтүе буенча, ул иң беренче мәртәбәле 12 яшендә ипине авызына кабып кына караган тәм өчен. Әти ул безнең тормышта инде ледокол булды. Ул эз салып баручы булды. Ә менә әни, ул инде тәрбияче. Әти белән әни безнең дүртебезне дә барлап торучы, дүртебезне дә балалар белән, хатыннар белән, оныклар белән менә шушы төп нигезгә чакыручы, менә шушы төп нигезгә җыючы маяк булып торалар. Әтнәнең күркәм гаиләсен район җитәкчелеге дә һәр вакыт хөрмәтләп тора. Әгъзам Бакиров ул инде легендар шәхес дип әйтергә кирәк. 49 ел стажы булган. Һәм инде менә шушы 49 елның 32 елын үзенең туган авылында хуҗалык рәисе булган шәхесләр, алар инде безнең республикабызда гына түгел, алар инде безнең илебездә дә бармак белән генә санарлык шәхесләр. Аның тормыш иптәше Зинфира ханым турында дөрестән дә инде бөтен гомерен балаларга тәрбия, белем һәм тәрбия бирүгә багышланган безнең инде искиткеч шундый ихтирамга лаек шулай инде Зинфира ханым. Әйе, Борхановлар гаиләсе район өчен генә түгел, республикабыз, милләтебез горурлыгы. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Куәм авылы, Әтнә районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Татар кызы 2019 халыкара бәйгесендә Оренбургтан Илсөяр Гомәрова катнаша. Менә бу инде минем беренче кулышым дип әйтим инде. ТССРга 100 ел сәхифәсе. Татар кызы 2019 халыкара бәйгесенең ярымфинал өлешендә катнашучылар Казанга җыелды. Туташлар арасында Оренбург өлкәсенең Татар Каргалысыннан Илсөяр Гомәрова да бар. Конкурсның ярымфиналында ул Оренбургның Татар кызы бәйгесендә җиңүче буларак катнаша. Татар кызы үскән гаилә белән Фирүзә Әбсәләмова таныштырыр. Илсөяр Гомәрова Оренбургда Татар кызы 2019 бәйгесендә җиңүче. Кызга 19 яшь, университетның 2нче курсында белем ала. Булачак менеджер. Ул Сакмар районының Татар Каргалысыннан. Кием тегү әлеге гаиләгә нәселдән нәселгә килә. Әбисеннән кызына, кызыннан ыныгына. Бәйгедә катнашу өчен кыз күлмәген үзе тегә. Күлмәкне мин Татар кызы бәйгесенә тектем. Һәм инде миңа бик ошады татар күлмәкләрен тегәргә. Менә бу инде минем беренче кулышым дип әйтим инде.
Матурлык һәм гүзәллек ярышы туташны татар тел белән кызыксынуын арттыра гына. Олай гына да түгел. Бу адым татар телендә китаплар тупларга, шул исәптән борынгы татар халык киемнәре турындагылары белән дә кызыксынып, милли киемнәрне тегәргә өйрәнү өчен дә этәргеч була. Туташның көмеш җипләр, сәйлән, инҗе белән калфак чөгедә үзен сынап карау теләге тагын да артты. Чулпылар да, зәркән әйберләре дә эшләп карый. Конкурста катнашып, Оренбург кызлары 2 ел рәттән халыкара татар кызы бәйгесенең этабына үтә. Алар Уфа, Казан шәһәрләрендә узган финалда катнашып, иң зирәк кыз номинациясенә ия булалар. Икесе дә татар каргалысыннан. Илсияр 3-нчесе була. Татар кызы 2018 бәйгесендә иң зирәк кыз номинациясендә җиңүче Илнара Надырова дебютантка бию буенча мастер-класс күрсәтте. Илсияргә уңышлар телим иң беренче чиратта, аннары менә шул ярым финалдагы бөтен булган анда конкурсный программа була бит инде. Әнә шул һәрбер бәйгедә уңышлар телим. Алар бик авыр түгел, иң мөһиме курыкмаска, үзеңне тыныч итеп тотырга, чөнки каушый башласаң, кулдан бөтенә бер чып китә дә килеп чыкмый. Татар каргалысында бер ишек алдындагы йортлар төрле буыннарның бергә гомер итүләре гадәти күренеш була. Бу гаиләдә искәрмә түгел. Гомәровлар әби бабалары белән бер ишек алдында яшиләр. Бакчадагы чәчәкләр кебек, әби бабайның да 11 ыныгы үсә. Нәсел дәвамчыларының берсе Илсияр. Кызыбыз инде өйдә булыша, апойда биштера, тушамны да кагып бирә. Ну, менә инде эшләре шул. Телевизорыбызны да карап бирә. Шулаймы? Ну, тагы кирәк, әби бабайга әйт. Татар кызы нинди булырга тиеш дигән сорауга җавапны бу гаиләдән эзләдек. Кешене санлап, без зорны зор итеп, бәләкәйне бәләкәй итеп. Шулай буладыр инде минемчә. Илсиярның әнисе Фәридә балалар табибы, әтисе Илһам экскаваторчы, энесе Тимур 6-нчы сыйныф укучысы. Намыслы, мехрибанлы, шәфкатьле булырга тиеш, акыллы булырга тиеш, тәртипле. Ул яклары бар инде, Аллага шөкер. Татар кызы дигәндә иң беренче татар телендә сөйләшә белгән, акыллы, тыйнак, матур, өлкәннәрне хөрмәт иткән җитез кыз күз алдыма килә ди Илсияр. Мондый атама белән аның якыннары да килешә. Киләчәктә кыз үз брендын булдырырга хыяллана. Кием беренчедән ул икенче кешеләргә охшарга тиеш. Һәм инде татар бизәкләре булырга тиеш инде. Илсиярның күптәнге хыялы тормышка аша. Ул беренче тапкыр Казанны күрәчәк. Башкала белән танышу урыннары да билгеле. Төрле архитектура һәйкәлләре карыйсым килә. Беренчедән төрле мәчетләргә барасым килә. Менә шул инде минем максатым. Милләт кызлары турында без кайчан уйланабыз соң? Татар кызы дигәндә күз алдына нинди сүрәт килеп баса? 21 гасырның татар кызы нинди булырга тиеш дигән сорауга җавапны еш эзлибезме? Халыкара бәйге алдыннан, шибәр туташлар арасыннан татар кызы исеменә лаек булучыларны барлаячаклар. Матурлыкка шикләр юк. Илсияр Гомәрова Казанда узачак проектның ярым финалына катнашу өчен Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән килгән кызларның берсе. Ижауда үткәреләчәк татар кызы 2019 халыкара бәйгесенең финалында катнашу. Бәхете Илсиярга елмаермы, аны бәйге күрсәтер. Оренбург өлкәсенең татар каргалысыннан Фирүзә Абсалямова, татарлар. 1980 еллар ахырына кадәр Солтангалиев фамилиясе негатив сәяси бер символ кебек кабул ителгән. Солтангалиевчилек атамасы күп кенә Совет республикалары лидерлары өчен кисәтү иң югары куркыту билгесе булып тора. Мирсәет Хайдаргали улы Солтангалиев 1892 елда Башкортстанда туа. Кайбер чыганакларда аның туган авылын Җилембәт, икенче бер документларда Кырмыскалы дип язалар. Мирсәетнең бер туган энесе Фәрид Солтангалиев тарихчы Индус Тахировка язган хатында Мирсәет Солтангалиевны Курган өлкәсенең Тарсюково авылында тууын әйтә. Әлеге шәхес хакында ТСР 100 ел сәхифәсендә сөйләрбез. Бүгенге чыгарылышыбыз танылган сәясәтче, ТСР тарихында зур роль уйнаган шәхес Мирсәет Солтангалиев турында.
1917 елның май айында Мирсәет Солтангалиев Мәскәүгә килә. Биредә Әсәдуллаев йортында бөтен Россия мөселманнарының съезды уза. Әлеге съездда милли шура төзелә. Монда алар Мулланур Вахитов белән дә танышалар. Шул ук елны Мулланур Вахитов чакыруы буенча Мирсәет Солтангалиев Казанга кайта. Бөтен Россия мөселманнар комитетының эшендә дә катнаша башлый ул. 1918 елның гыйнвар-февраль айларында узган 2-нче бөтен Россия мөселманнарының хәрби съезды РСФСР составында Идел-Урал штаты төзү турында резолюция кабул итәләр. Әлеге карарга җавап итеп, шул ук көнне Казан губерния советы Казан Совет Республикасы төзелү турында игълан итә. Биредә Солтангалиевкә Мәгариф халык комиссариатында урын тәкъдим итәләр. Мулланур Вахитов һәм Мирсәет Солтангалиев Идел штаты төзелү турында карарга каршы чыгалар һәм шулай ук хәрби шура эшчәнлеген дә туктатырга кирәк дигән карар белән чыгыш ясыйлар. Солтангалиев кушуы буенча хәрби шура җитәкчелеге асылда Ильяс Алкинда кулга алына. Казанда фитнә туа. Ни генә булмасын, ләкин Мирсәет Солтангалиев үз дигәненә ирешә. Хәрби шура юкка чыгарыла. Ни өчен Вахитов һәм Солтангалиев Идел-Урал штаты төзелүгә каршы булалар соң? Бу турыда Солтангалиевның язган хатыннан белә алабыз. Әлеге хатында ул яза: Идел-Урал штаты барлыкка килгән очракта большевикларның сәяси һәм хәрби көче какшарга мөмкин һәм шуның нәтиҗәсендә советлар хакимиятенең җиңелүен китереп чыгарга мөмкин ди. Чөнки 1918 елда хәрби шураның Казанда 50 мең кешелек гаскәре була. Асылда бу санга Оренбург, Уфа һәм башка өлкәләрне кушып исәпләгәндә бу сан гомум 300 меңгә җиткән. Һичшиксез, мөселман полклары совет хакимиятен яклап сугышалар. Идел-Урал штаты төзелгән очракта большевиклар яңа штатның хакимияте белән ак гвардиячеләр һәм рус руханиләре арасында сулых төзелүе мөмкин дип уйлыйлар. Югыйсә, соңгылары хәрби шура җитәкчелегенә кабаттан татар ханлыгын торгызуда да теләктәшлек белдергән булалар. Ни генә булса да, Идел-Урал төзелми. Хәрби шура юкка чыгарыла. Халыкны тынычландырыр өчен Татар-Башкорт Республикасы декретын игълан итәләр. 1918 елның августында Мулланур Вахитов антибольшевиклар тарафыннан атып үтерелә. Нәкъ менә шушы вакыттан Мирсәет Солтангалиев мөселманнар арасында лидер буларак формалаша. Әлеге шәхеснең тормышы һәм эшчәнлеге турында без тапшыруыбызның киләсе чыгарылышында сөйләп дәвам итәчәкбез. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин яшәгез.